Хәерле кич. Быел күпләрне куандырып, иртә килгән яз җәй өлешенә дә кереп китте ахыры. Июнь уртасы җитүгә карамастан, салкын җилләр исә кичләрен температура 0-дан да түбән тәгәрәп, бакчаларны кырау каплап ала. Бакчачылар хафада кап-кара булып шиңеп бирешкән бәрәңге сабаклары кадрлары яшен тизлеге белән таралды. Булай да салкын чатырган һава торышы җиләк-җимешкә дә йогынты ясамый калмас билгеле. Быел безне нинди уңыш көтә, бәяләр кабат сикерерме? Студиябыз кунаклар белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Җәмәгать шуннан да әле кайчан гына 23 елның февраль аенда гына шак катып бөтен Россия буенча яшелчә бәяләрен аеруча карап торган идек. Хәзер ничектер монга ышанасы да килми, ләкин ил буенча уртача бәя, әле кыяр бәясе 650 сум булган. Бу уртача дигәне. Бар шундый төбәкләр, мәсәлән, Архангельск яклары, анда 1 кило кыярның 1390 сум торган очраклары да билгеле. Бу шак катмалы әйбер. Һәм инде ел менә шушылай башланып китеп бара. Хайран гына бакчачылар пушаманга калды бит инде, әйме? Кырау төшә, кырау суга дип нәрсә дип. Әле шулай булганны алга таба нәрсә булыр икән? Кемдән нинди фаразлар бәяләр буенча? Беренче рәттә фермерларга мөрәҗәгать итик. Аларның җитәкчеләренә Орша районы буенча фермерлар ассоциациясе башлыгы. Хәерле көннәр. Мин бу форсаттан файдаланып әйтәсем килә. 10 июнь көнне бездән бөтен Россия фермерлар көне узып китте. Шушы форсат белән барлык республика фермерларына тазалык, саулык, тапкан, хезмәт иткән малларның бәрәкәтләрен күргән насыйп итсен. Амин. Бу вазгыятны хыяр дип әйткән очракта безнең стабильность дигән әйбер юк. Безнең үзебезнең Арча районында да фермерларыбыз безнең анда бик шактый 5 гектар торган фермерларыбыз бар иде. Алар инде шулай газ белән, газ бәяләре күтәрелү белән, алар һәм базарның тигез тормау чыганаклар аркасында алар бу көндә әзрәк киметтеләр дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бу вазгыять бармы? Тигезлек, стабильность бәя булмау аркасында. Газ бәяләре кыйммәт, хезмәт хаклары кыйммәт түләтер өчен инде. Һәм шуңа күрә безнең кул кешеләр дә кыйммәтләнде, кешегә түләүләр инде. Бу үз эшен эшләде һәм күп хуҗалыклар дип әйтергә кирәк, кыяр һәм яшелчәләрне үстерүне әзрәк киметтеләр. Менә парадокс нидә? Безгә чит илдән кергән сөт аркасында безнең сөт бәяләре кимиме? Чит илдән килгән яшелчәләр керә бара, безнең барыбер яшелчә бәясе арта. Менә бу нәрсәгә бәйле? Сезнең бармы моңа җавап? Яшелчә мин үзем җиләк белән шөгыльләнәм. Нигә яшелчәләр һәр вакыт җиләк-җимешкә дә кагыла инде шул. Җиләк-җимешкә дә ул күбрәк фермерларның сату бәясендә ул бик зур артым юк анда. Основном алып сатучылар күпкә арттыра бәяне. Шул ук сөттә дә фермерларда төшә сөт бәясе. Кибет киштәләрендә сөт шул ук бәя кала. Ягъни или артырга да мөмкин бәлки. Сөт җиләк-җимешкә арту менә быел елда җиләк-җимешкә арту, җиләк бәяләре артуга ошамаганда. Шул ук узган елгы бәядә калачак. Хәтта бөтен менә үзебезнең минем белгән җиләкчеләр арасында күбесенең беренче чәчәкләрен карау бәрде. Менә хәзердә күпмедер салкыннар булып тора, ул күпмедер тәэсир итә җиләкнең үсешенә. Җиләк минем үземнең практикамнан чыгып, быел җиләк бик күп түгел. Ул төрле кешене төрлечә. Аңа җиләкне чит илдән кергәненә ул карамый да инде. Дөресен әйткәндә. Димәк, үзгәреш булып чыга бит. Үзгәреш быелга менә шул ким уңыш алганлык белән сезнең табышыгыз да ким булачак. Бер нәрсә дә үзгәрмәячәк бәя ягыннан. Бәя ягыннан үзгәрмәячәк. Без тырышабыз инде күпмедер арттырга. Арттыргач аны әгәр дә күп күләмдә була икән, аны бик кара арттырып булмый. Чөнки аны сатып та бетерәсе бар әле. Без күпмедер арттырдык быелны. Бик әз генә процентка инде ул. Чөнки минем үземдә җиләк әз күләмдә. Шуның өчен арттырырга туры килде инде. Аннары җыючылар, эшләүчеләр бар. Аларның елдан ел мин хотя бы күпмедер 100 сумга, күпме кадәр арттырырга тырышам. Елда ел зарплаталар арта. Шуның өчен безнең
үзебез теләптә түгел дигәндә мәҗбүр булабыз аны җәеп җиләк бәясен арттырырга. Базар шартлары моны таләп итә. Базар шартлары. Менә сез әйттегез, һава торышы быел яшелчәләр, җиләк-җимешләр өчен бик үк уңай түгел дип. Фаразларны инде менә кырау бит инде безнең хәзер бәрәңгеләргә дә зыян салды. Нәрсә көтергә? Чынлап та быелга табигать шартлары, һава шартлары авыл хуҗалыгы өчен бик тискәре роль уйный. Шуны әйтеп китәргә кирәк. Безнең бит инде авыл хуҗалыгына җылылык һәм дымлылык белән тәэмин ителү зур йогынты ясый. Җылылык дигәчтен безнең температура, дымлылык инде явым-төшемезнең майда да булмады, июнь башында да менә юк. Без антициклон астында. Менә июнь башында безнең Татарстанның көнбатыш районнары фронталь система астында булып алды. Көнчыгышы аның Урал һәм Себер өлкәләре өстендә блокирующий антициклонның койрыгы астында дип әйтимез. Шуның аркасында анда тагын шушы фронталь системалар да килеп җитә алмады. Кырау дигәннән бездә менә яңа антициклон килде Скандинавиядан. Һәм ул Арктикадан бик салкын һава алып килде. Шуның аркасында безнең кайбер районнарда кырау барлыкка килде. Кырау безнең барлыкка килә җилсез, болытсыз, аяз һава торышы булган төннәрдә. Чөнки безнең булмагачтан җирдән күтәрелгән җылы өскә менеп китә һәм болытлар аны тотып тормый. Өскә менеп киткәчтен безнең суы һәм җир өслеге аяз күк йөзе булган көнне тизрәк суы. Безнең хәзер глобальный потепление процессы аркасында бик кызу, бик салкын процесслары менә шулай алышынып бара. Бу инде киләчәктә дә шулай булачак. Шуңа күрә тотрыксыз, менә шундый настроениесез, кәефсез погодалар, начар погодалар дип әйтимез инде булачак. Бу безнең 21 гасырда шундый прогнозлар. Биткән икән ул безнең кичкенә вакыттагы мотор озон бер төрлегенә бара торган җәйләр име, гел аяз булып тора торган мотор. Алдан 5-7 көн сайын погода алышында барган. Безнең западно-восточный перенос, чөнки көнбатыштан көнчыгышка таба. Хәзер инде безнең менә блокирующий антициклоннар артты. Бу инде җылы дулкыннар дип атала. Алар бит килеп басалар и китмиләр. Шуның аркасында безнең меридиональ юл ачыла, Арктикадан безгә керәләр. Менә шуның аркасында безнең хәзер элеккегә циркуляция түгел. Сезгә һава торышы нинди йогынты ясый уңышка? Шул Нияз әйткәнчә, бездә дә бит җиләк алма үстерәбез. Җиләге нинди җиләк инде? Җир җиләге. Җир җиләге. Клубника дип әйтәләр инде күбрәк кеше арасында. Бу ел күп хуҗалыкларда барсы да зарландылар, кыштан ук чыкмадылар, туңдылар. Карыз булды. Яңа елга кадәр булган түбән температураларда тамырлары туңды җиләкләрнең. Күп хуҗалыкларда шундый хәл. Аннан соң инде язга чыккачтан ук шулай ук чәчәкләрен кырау алды. Бу без инде возвратный морозы дип без инде аны. Аннан соң алмагачлар да бик матур булып, оппак булып алмагачлар чәчәкләр аткан иде. Без сөенеп инде көтеп тордык. Көннәр бик җылынды, шундый матур булган шикелле булган иде. 3 көнгә суык килде. Бигрәк тә икенче көнне суык озак булды. Төннең уртасыннан сәгать 11-дән алып иртәнгә кадәр. Реализация белән авырлыклар бармы, юкмы икәнен без рекламадан соң белербез. Бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында фермерлар белән яшелчә һәм җиләк җимеш уңышы турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Әлегә уңыш турында сөйләшергә иртәрәк. Нинди проблемалар бар, нинди хәсрәтләр бар, кем нинди уйда тора. Шул турыда фикер алышабыз. Раиф әфәнде, игътибар иткәнсездер инде безнең менә монда бер ялгыз гына тора тумбыбыз. Бу урында басып торырга тиеш иде авыл хуҗалыгы министрлыгыннан килгән шушы өлкәгә җаваплы шәхесебез, ләкин килә алмады. Нашайтып сыйпап кына торабыз инде аны бүген. Андай очраклар булгалы, шуңа күрә фермерлар белән бергә җавап эзләргә тырышабыз. Ничегрәк бу өлкәнең торышы?
Менә әйтик, фермерлар ассоциациясе җитәкчесе әйтеп узды. Тотрыклылык юк. Орша районы кая. Тотрыклылык юк, шуңа күрә киметүчеләр дә булды дип. Менә хәзер басып тора, бәя буенча 2 сорау бирдек. Бәяне үзгәртә алмыйбыз. Ул дөрестән дә шулай. Аны күтәрәсең икән халык алмаячак кына. Ул каянда булса арзанракны, тәмсезрәкне, теге шундыйракны табачак, ләкин аны алмаячак. 50 сумга үзгәрсә дә ул бәя быел уңыш аз булды дип. Монда берәр ничек көйләү, мотивация, андый әйберләрне күргәнегез бармы гомумән бу өлкәдә? Гомумән, менә тапшыру башында һава торышына кирип киттек, битен башладык, бәйнә-бәйнә аңлаттылар, караулар ничек килгәнен. Әлбәттә, авыл хуҗалыгының бөтен тармагы һава торышына нык бәйле. Яшел-чәчелек тә, җиләк-җимеш тә, игенчелек тә барсы да. Ләкин менә инде бәяләргә уңыш күләменә кайтып калганда, мин беренче ратта карау сугында гаепләмәс идем. Табигать шартларын гомумән гаепләмәс идем. Беренче сәбәпче монда табигать шартлары түгел. Беренче сәбәпче монда менә шушы азык-төлекне, җиләк-җимешне үстерүчеләргә тудырыла торган шартлар. Монысы инде әлбәттә моның әнә шул буш урын вәкиленә дә кагыладыр, дәүләт җитәкчелегенә кагыладыр. Ни өчен болай дип әйтәм? Чөнки бүгенге көндә әле кызганыч, тиешенчә игътибар бирелми, тиешенчә шартлар тудырылмый. Менә әйтик, гади генә башка илләр үрнәгенә күз салсак, бәяләр ничек формалаша. Гадәттә кибеттә сатыла торган, мисал өчен, бәрәңгенең килосы 20 сум икән, мен мисал өчен генә әйтәм, аның 10 сумы җитештерүченеке, фермерныкы, авыл хуҗалык хезмәтчәненеке булырга тиеш, өлеше. Шуның кимендә бу. Шуның калган өлешен бүлешәләр, хәтта бу 10 сумы иң кимен алганда, 10 сумнан аны әйтәләр хәзер инде 12-13 сумга хәтлек дип. Ягъни 50% кимендә. Шуның калган өлешен инде бүлешергә тиешләр эшкәртүчеләр, переработчиклар дибез, сәүдә шелтәрләре. Менә чынбарлыкта нәрсә күрәбез? Кызганыч, аны инде әйтеп киттеләр, Нияз да әйтеп китте, өлешчә алардан тормый бәя. Бездә ничек, ничә процент? Бездә менә кышкы вакытларда күрәс кәбестәнең, менә кыярның кибетләрдә 1000 сум булган, Альберт әйтеп китте, кышкы айларда кәбестәнең, хәтта хади кәбестәнең килосы 80 сум, 100 сум булганда, фермерлардан аларны бит алдылар. Иң күп дигәндә кыш буе саклаган, чист тартып китергән кәбестән 20 сумнан, 25 сумнан. Менә шуннан карагыз инде күпме чыга. Әйме, бәрәңгенеке дә шул ук, кишернеке дә шул ук бәяләре. Кызганыч, суганда шул. Барсы да, 20-нче елда корылык булган иде, күләме азрак булды янәс, иместер шулай итеп әйтелде инде бу. Җитмәде, үзебезнең продукция читтән кертелә баш бәрәң. Шуннан соң безнең министрлык, Россия министрлыгы максат куйды шундый план, 25-нче елга хәтлек ачык грунтта, ачык һавада үстерелә торган яшелчәләрне бер 14%-ка мәйданнарын арттырырга. Кызганыч, бүгенге көндә дә артмый шул, кими бара киресенчә. Чөнки монда менә кызыксанган кешеләр монда басып тора. Кими бара, кызыксындыру юк. Менә шушы проблема тугач, министрлык керткән иде яшелчәчеләргә һәр гектарга 40 мең сум субсидия бирү тәртибен. Узган елны алдылар. Һәм бик рәхмәтле булдылар. Ул аларга бик нык булышты. Бу теге яшелчәче фермерлар, менә бәлки Нафил син дә алгансыңдар әйме. Быел бу субсидия тагын бетте. Арттырган очракта да бит әле аны кайдыр сакларга кирәк. Менә фермер безгә видео язма җибәрде, әйдәгез карап алыйк, аннары уртаклашырбыз фикерләр белән. Бүгенге көндә теге ситләр белән эшләгәчтер, хәзер бәрәңгегә качествоны сорыйлар, ныклатып. Безнең инде бу иске складларда без алар теләгән качествоны саклый алмыйбыз. Без киләчәктә бу 10 мең тонна да склад төзергә җыенабыз. Без контейнерда сокларга җыенабыз инде. Контейнер хранение дип атала. Үзенең холодильнигы да, микроклиматлары да. 1 сентябрьдә бәрәңгене ничек алсаң, аны допустим 1 майда да шундый сыйфатлы итеп саклай торган складлар кирәк бүгенге көндә. Хәзер менә уже магнитлар, X5-лар уже үзләренә таләп куя башладылар. Складның сертификатын, сертифицированный хранение дип әйтәләр торган әйберләр сорый башладылар. Ул сүзләр безгә пока ят, но менә шушы пока торговый нукталар безгә ныгытып китереп кысканчы, бәлки алдан күз йөртеп, менә шушынча складлар салырга булдык. Нафил әфәнде, сезнең андый складларыгыз бармы? Минем андый склад түгел, мин дәүләтләр шикелле андый хуҗалыкта түгел, мин үземнең кечкенә генә гаилә белән яшәгән хуҗалык.
Құрылыққа келген, мына бұл құрау деген шырақтан біздің погода ерте келді де, халық сразу отырта башлады. Біз бет енді елегіліктен, әбей байларда енді сабан тодар өтмеше бәрен отыртмайлар еді. Анын тәлі сәбәбі болғандырын, колхозы анда техника бұзамағанды, бұшамағанды бенде. Техниканы 1 миллиард дейін де өшметмеше. Сонан көре барды еткеш, тезген отыртабыз да, тезген алабыздар. Yok, табиғат өз законлары бар, біз аны өтерге тиіш, хам кітірге тиіш, сабыр етті бенде. Аны мына Раиф айтып өтті бізге, шетелде шулай екен деп. Шетелде дейінде бір 20 ел селилер енді, мына шунда шулай екен деп. Әлі татып ішлайын кіші жоқ. Хам аны мына мәз сенде ішлайын кіші жоқ. Бүгін күнде мен өзінің кішкене хозяйствы болғаш, техникасы жоқ анын дұрысыңа айтканда, кішкене малы форма хозяйстволар үшін. Жоқ, мына мен ярмаркалар, выставкаларда да айтам, қойығыз выставкаларға барсын, көрсін деп. Мына олар бітінісі де жиылалар, бітінісі. Оңай мәхет тудыр алмайды. Скалатлар енді әлбәтті, скалаты керек енді. Хужалықларға ЛПХ, личный пособный хозяйстволар, шахси хужалықларына тоже, оларына отырталар, елігірек бетені тоже отыртар, мен олардан жиядыр. Міне олар тоже тоқтап қалдылар, потому что орнаштыру бейе жоқ. Действительно, әлдекпетені Қазақстанға жіберләдір, бұл әйбірлер біздің, Өзбекстандар алып кетен. Алар да бар, бұл күнде енді. Алалар өзіме көп мәрахмат, конечно. Міне шуңа көре біздің әзінәлерімді... Фермерлар утыртта, қоры, аннар тағын бір бош бәләсі бар, бит реализация. Реализация білән қиынлықлар бар ма? Реализацияда әлбәтте біз аны енді базарға шықсанда, анда уже біздің лабораториялар алалар енді анализларны енді, әгер де енді біз сетевойға мен өзім кіра алмайм енді, анан шаң объемдау керек. Оларға көлем керек. Шулай да, мен шунаған айтасым келе, біз бюджетқа тендерлар өткен вақытта, әлі керек, анда етмелері, қарилары бұл фермер ма, или ол просто перекопшик ма. Бұл әйбірлерін алып башладылар, фермер ол күннеттені бақшасында азаплана қарында, қоядыр тегіндегі абзый башқа білән шүгірләне де, кіз келіп кіргеш, тоқтамынан арзаңағына адам дейді, хам ол өзбейесін ете. Ол перекопчик деп етерге мен айталам, ол перекопчик, ол сумманы қалған разницасында оланы жерге тықмай. Оланы бит қоядыр екіншіге машинасына нені айты, алмаштырып кете, шетелге барып қайта деген шекелі. Фермер ол бүгін күнде біз бетіндегі әзгенен ақша кірсе де, тоқта келесі елға тағын да артырайым, тағын жерге тағыз. Хүкіметіміз мен шуны көрсін жер берген кішіге де берсін, біз бит оны бизнес деп қарайлар аны бізде бизнес деп қарайлар. Шолық шәси қожалықында енді бүгін күнде айтасылар екелі, мұнан айтып өтасылар енді қам оқытыға бірді. Бұл бизнесті ол, біз аны мен аны керем екен, мен или біздің продовольственный безопасность программасында өтейм. Шоның негізі болып барау. Оланы өстерсін, қызмет етсін. Оланы білен байы яғын, ол безопасно етер. Мына шуларыны берсе, оңайлықларыны берсе, әлбәтті мені ұстырышыда болар, стабильность керек, бәйе бойынша стабильность. Кем әлі, Нәсим Дәулетов силәп кетті бет. Ол аның складлары өзінің бек әйбет аның, ләкин жетерлік көлемді түгел. Сату мәсәләсінде не проблемалар бар дейсіз бет? Шолық бір икі атналік фермерларын қайын білішіп, журналист боларақ мен де аңын бұра сөйлешіп алдым. Міне аның сөзі, ғадегіне бір мисал, бәрәңгі сату. Аңа шаллы яқын Мезелі райынан болғаш, шаллы шәхәрі базары, шундағы әрі бір гипермаркет дегенде сәуді шілтәрі, тәләпләрінен бір яқлы фермерлар бір келешмешені өзгертіп қойған. Міне маңаршы 5 сантиметр диаметрлы һәм аннан да иррәк бәрәңгеләр алынса 5 сантиметрдан алынмаса, хәзер уже 5 сантиметрны тәләп итеп қойған. Шушы 5 миллиметр фермерға суға. Әне үшін қоян алып бұл стандарт келіп шыға. Міне мұнда бір кім білмей. Ауыл қожалығым министерствында суғы бітірді, өзімізде де суырға керек. Бүгін күнде менімше біз фермерлар, өзімде де кіртәміне фермерларға, біздің качество продукции бары тиішінше түгіл. Ол мен желектен шығып айтам. Ол сүтте де, шолық яшілшеде де, ол стандартлар жетіп бітмей. Біздің білім жетіп бітмей, мен ашың үшін. Мен желектен шығып айтам, менің бүгін күнде желекні сату, яқшы качественный желекні сату, яқшы бәйден бір нені проблемасы жоқ.
бер ни проблема. Главное үстерә белү. Яхшы итеп, дөрес итеп, яхшы посадочный материалдан, ул базовый нәрсәләрдән төзелә. Яхшы посадочный материал бездә юк. Ул аны үстерергә, өйрәнергә кирәк. Ул безнең менә Демәк, безнең үзебезнең орлык юк әле. Үзебезнең, ул быел белдек бит менә безнең Бу бәлки җиләкчеләргә шулайдыр, әмма башка яшьләрдә үстерә белә. Бәрәңге буенча 4 менә калибрлар, мен конечно бәрәңгедә бик белеп бетермим. Ул калибр сыр заманда ярыйдыр. Без аңа әйләнеп кайтмаячакбыз. Ул ярамаячак инде. Киләчәктә менә ничек куйган сетевиклар, ул бер каяга китә алмыйбыз. 5 мм дигән, значит 5 мм. Фермер в любом случае үзгәрергә тиеш инде ул. Үзгәреп, да, ул үзе генә үзгәрә алмый. Аңа килә булышырга этәргеч кирәк. Министерство булыша инде, менә быелда вроде зернохранилищелар, хранилищелар төзергә бүлә башладылар, но определенный моментларда җитеп бетми инде. Хәтта фермерларга камилләшергә кирәк дип әйтәсез инде. Менә тагын бер сезнең сүзләргә бәйләнәсе килә, сыйфатка бәйләнәсе килә. Ул кибет киштәләрендә торган помидор, кыярларны нәрсә белән генә эшкәртмиләр бит. Фермерлар матур итеп торсыннар өчен, зак итеп торсыннар өчен, фермерлар берәр нәрсә белән эшкәртәм, шул кыяр, помидор, яшелчәләрне. Җиләк инде аеруча. Ул бит торсын өчен дип. Аны халык нәрсә сорый, шуны эшли фермер. Халыкка кирәк бүгенге көндә мотор, яхшы итеп үскән, йылтырап торган җиләк. Ул халык ияләнде хәзер яхшы товарга ия. Минемчә, ниндидер определенный химический обработка, ягъни мәсәлән, аның төрлесе бар инде. Чит илдән килә торганнар алар бөтенләй айлар буе ята. Безнең ул җиләк 3 көндә шәри инде. Потому что аның төрлесе бар. Ул препаратларның бар, көчлесе бар. Сез кулланасыз монда препаратлар? Ул препаратларны определенныйларны кулланмыйча булмый. Но аларның период ожидания бар. Любой препаратта кулландың, например, ничәдер көн син тиемәскә тиеш анда. Шуның өчен без көчле препаратлар кулланмыйбыз. Безнең җиләк инде ул без реализовать итәргә тырышабыз аны. Күбрәк инде химический препаратлар кулланмашын кулланабыз, охлаждение, тиз охлаждение, суыткычлар. И хәзер менә озон куллана башладык инде. Максимальный киметергә. Но бөтенләй химический препаратлардан китү бүгенге көндә булмаячак. Технологиясын, бөтен технологиясы булган кадәр, тиеш кадәрсен бөтен нәрсәне дә төгәл итеп эшләсәң, бернинди зыяны да юк. Анан химический нагрузканы төшерер өчен биология белән аралаштырып барырга кирәк. Җиләкләргә кадәр анда технология буенча җиләкләр башлаганчтан без химия белән эшләмибез. Ул иң беренче башта яздан чыккачтында җиләкләрне җыеп бетергәннән соң без аларны тиешенчә эшкәртеп кышкыга озатабыз. Алар уже сау сәламәт, бөҗәкләрдән башка җыкларга яталар, яз көне тагын терелеп чыгалар, алар уже чиста булалар. И яз көне дә шулай ук. Аннан соң менә бөтен булган технологияны эшләгәннән соң булган качестволы препаратлар белән кулланганда аларның бөтенсенең бәяләре 2-3 тапкыр кыйммәт. Шулай ук бу әйберләр тагын шул себестоимость дигән әйбергә ята. Без бәяне күтәрә алмыйбыз. Ничек булганны, ничә еллардан бирле ничек бер бәядә сатсак, шул ук бәядә сатабыз. Безнең себестоимость без климатыгызга караганда без бит Краснодар түгел, бездә 25 тонна җиләк ала алмыйбыз без. Бездә ул бик тырышсак 10-15 тонна алабыз бер гектардан. Шулай булгачтан Краснодар һәр логистика бик әйбәт эшли, безгә аннан китерәләр. Безгә бу бәябезне, безнең үзебезнең прибылебез төшә. Шулай ук менә Нәфил әйткәнчә без ук шул ук безгә яңадан развитиегә кирәк, үзебезнең хуҗалыкка яңадан техника алу кирәк, шулай ук тагын җиләк утырту кирәк. Безгә менә бу мөмкинчекләр кими. Монда дөрестән дә тапшыру ахырына тагын бер кат ачылып китеп, икенче сулышлар ачылып сөйләшә башладык. Ел сезон ахырында инде дөресрәге тагын бер ел нәтиҗәләр ясарбыз дип уйлыйм мин, чөнки бу бик кызыклы әңгәмә булды. Бакчачылык ягыннан да гомумән кызыксынучылар өчен. Ләкин шунысы ачык миңа калса, бүгенге көндә бик зур, мотор, тигез юллар төзелә, логистика бик яхшы, төрле яктан төрле товар керә, ләкин Татарстанныкын сайла дигән лозунгка чакыруга кире әйләнеп кайтырга бик кирәк миңа калса. Моның өчен инде әлбәттә үзебезнең җитештерүчеләрне, үзебезнең фермерларны гел сыйпап кына, аларны кайгыртып кына торырга кирәк. Без онда кайтып җиттек буга инде. Безнең кешеләр хәзер үзебезнең әйберләрне, үзебезнең товарларны сайлый башладылар.
Шулай. Җиләкле җәйләребезнең тәме дә, уңышы да онытылмаслык булсын. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт.